Ассаламу алейкум, я рахматуллахи я баракатух. Минем беренче уразам башланды бала чакта, мәктәптә укыганда, 8нче класстадыр инде. Анда беренче дәванием иде, Рашида Дәвани әниемнең әнисе. Шунда бездә Казанга килгәндә кунакка ураза тотадыр. Шуның белән бергә минем дә тотасым килде, кызыксыну шикелле башта булды инде ул. Дәванием турында инде 94 яшькә хәтле яшәде ул, бер уразасында калдырмады. Урыны оҗмахта булсын. Менә шуның белән бергә ураза тотуны башладым мин. Һәм бергәләшеп тотадыр Дәвани белән, әни белән. Хәзер инде уразаны тотам, Аллага шөкер, менә 10 ел элек намазга баскач, инде аңлы рәвештә дин нигезләрен өйрәнгәч тота башладым. Аллага шөкер, авыр түгел. Аллаһ Тәгалә ярдәмен бирә, җиңлекләрен бирә. Һәм шушы соңгы 2 ел дәвамында таравих намазына да йөрибез. Мәчет, Казан Нуры мәчетенә бергәләшеп, шәкертләр белән, остазлар белән бик матур уза хәзер уразалар Рамазан айларында. Һәм шул һәр кешегә уразаны тотарга җиңлекләрен бирсен, кабул булсын тоткан уразаларыбыз.